Башкортостан бердәм дәүләт имтиханын үткәргәндә зур игътибар таләп иткән төбәктәр исемлегенә индерелде. Имтиханнарның тәүге өлеше 25 майда башлана һәм июнь уртаһына тиклем дәвам итәчәк. Республиканың күп кенә мәктәпләрендә укучылар мөһим сарага заманча технологияларга таянып әзерләнә. Китаптар урынына ноутбуктар, интерактив такталар, ә барлык мәктәп иһә Wi-Fi системасына тоташтырылган. Балалар дәресләргә китаптар йөрөтмәй. Өйгә эшләр интернеттан планшетка күчерелә. Яңа шартлар дәүләт имтиханнарына әзерлекте лә яңа кимәлгә күтәрү бурысын куя. Быел бердәм дәүләт имтиханнары үзгәрешләр дә кичерде. Мәсәлән, барлык фәннәрнең дә контроль тикшерү материаллары өлешеннән тест сораулары алынды. Математика буенча имтихан 2 өлештән торачак. Сит телләр буенча имтиханнар иһә язма эштән тыш баланың һөйләшү куәтен дә асыкларга ярдәм итәчәк. Быел әлендә зур үзгәрешләр юк. Билдәле булганча декабрь аенда менә безнең укучылар инша яздылар. Инша язу буенча күптән әйтеп үтелгән теләк иде бит инде ул. Ә башка үзгәрешләргә килгәндә инде үзгәрешләр шул математика экзамены, математика имтиханы буенча 2 өлештән торачак инде ул профиль һәм база өлеше дип атайык. Кешенең теләге менән кем нинди менә кимәлдә бу имтиханны бирергә тели, ул үзе һөйләп ала.